Здравствуйте. Волонтеры, помощь рядом. 3 майдан волонтерлар Ярдәм Янәшә Республика хәйрия акциясе кысаларында 700дән артык мохтаҗ зәйлегә республикадан килгән азык-төлек җыелмасы өләшә башлады. 4 майда исә ипподромга волонтерларны җыю оештырылып, автомобильләргә азык-төлек җыелмалары төялде. Мы получили более 700 продуктовых наборов, и мы будем раздавать их в 4 этапа. То есть Сезне барыгызны да район башлыгы Разиф Кәримов исеменнән сәламлыйм. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов башлангычы белән республикада Ярдәм Янәшә акциясе старт алды. Районга 700дән артык азык-төлек җыелмасы бирелде. Бүген әлеге җыелмалар ияләренә тапшырылачак һәм 2 атнадан тагын 700 шундый җыелмалар таратылачак. Оннан июнь һәм июль айларында әлеге гамәл кылыначак. Кичә җирлек башлыклары авылда яшәүчеләргә 300дән артык шундый җыелма өләште. Бүген исә шундый 400 җыелма адресларына барып ирешәчәк ди Александр Чапков. Экипажлар Зәй, Иске Зәй, Мирный маршрутларына бүленде. Автомобильләрне идарәләр һәм такси хезмәтеннән шәхси эшмәкәр Петр Зверев бирде. Бу көнне азык-төлек җыелмасын күп балалы гаиләләр дә алды. Алар арасында 4 балалы Лилия Горячева да бар. У нас 4 детей, мы многодетная семья. 4 бала үстерәбез, икесе укучы, берсе балалар бакчасына йөрий. Иң кичкенәсе белән мин декрет ялында. Күпләр өчен авыр вакыт хәзер. Әлеге акцияны оештыручыларга олы рәхмәтлебез ди Лилия Горячева. Волонтерлар җыелмаларны таратканда барлык саглык чараларын үтәй. Алар маскадан, перчаткадан, фатирга кермиләр, җыелмаларны тупсада гына калдыралар. Акция күпләргә сөенечле мизгелләр бүләк итте. Азык-төлек тутырылган тартмалар күтәреп кергән волонтерларга һәркем рәхмәтле калды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.